Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радио сөзінің шимбе тапшыларын давам еттірі. Әдәбиятығы сахифелері деген циклдан шираттағы тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, біз бүгін сіздің ихтибарға бүйік язучыбыз Гаяз Исхақиның Габдулла Тукайга багышланган Милли фажига әсәре нигезендә эшләнгән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. Әсәрне һәм Габдулла Тукай шигырьләрен Айрат Арслан башкара. Шагыйрьгә шигърият куәсе табигать тарафыннан бала туган чакта ук бүләк итеп бирелгән була. Шагыйрь туганда ук шагыйрь булып туа. Үскәндә ук шагыйрь булып үсә. Бала вакытта да, зурая төшкәч тә, үсеп җиткәч тә ул һәр нәрсәгә шагыйрь күзе берлә карый. Картайып бетеп, чәчләре агаргач та, тешләре төшеп, билләре бүкрәйгәч тә, ул үзенең аерым карашыннан аерыла алмый. Табигатьтәге һәр эш, һәр нәрсә шагыйрьгә икенче төстә күренә, икенче зурлыкта тоела. Кояш баюы, гади кояш батуы, дөньяның һәр почмагында Алла биргән һәр 24 сәгатьтә була торган шул гади хәл шагыйрьгә бөтенләй башкача сизелә. Ул анда гади кешенең хәтеренә килмәгән әллә никадәр бизәкләр таба. Җентекләп караучы да күрә алмый торган буяулар, сызыклар таный ул анда. 40 төрле шәүләләрнең бергә-бергә җыелуыннан, ишелүеннән, уралуыннан нур йомгагы чыгара. Ул аның болытларга шәүләләнүеннән, аларны тишеп-тишеп челтәрләүеннән, аларны бер кызартып, бер күгәртеп, бер зәңгәрләтеп, бер сарыгайтып кышуыннан, үбүеннән нишкә-нишкә мәгънәләрне чыгара. Без аңламый торган серләр таба. Иң зурысы шул, ул алардан әллә никадәр ләззәт ала. Ул аларның матурлыгына чумып, матурдан матур дөньясында гизә, йөзә. Кечкенә генә бер баланың күзен чытыбрак карап торуыннан, ул баланың бүтән башын, битен күреп ала. Аның башындагы уен, күңелендәге кайгысын ачык китаптагы кебек укый. Аның уеның кая таба барганын җәйге яшел үлән өстендә бормаланган сукмакларны күргән кебек күреп тора. Шагыйрь матур кызының кичкенә генә елмаюыннан, күзенең кырыйлары гына селкенеп, күзенең нурланып китүеннән дөньяга сыймаслык өметләр тудыра. Үзенең өмиденең артыннан куәтле шагыйрь канаты берлә оча-оча күкләргә чыга. Дөньяны үтеп, фәрештәләр арасында гизә. Үзенә шул өмидне тудырган кызны үзе берлә бергә очыртып, аны күтәргәннән күтәреп, гарешкә менгереп куя. Аны ул сын ясый. Аны ул Тәңрегә әвәрә. Ул аңа табына, уйнап кына түгел, чын мөселман кеше әхлагы берлә Аллага табынган кебек табына.
Шул үзенең сөйгәненнән көч ала, үзенең сөйгәненнән илһам ала, үзенең сөйгәненә үзенең олуглавын, сөюен, табынуын, гыйбадәтен сөйли. Аңарга зикр әйтә. Ул шул зикерне уттан кайнар сүзләр, кылычтан үткен җөмләләргә куеп, мәйданга ата, шигырь тудыра. Шагыйрь кичкенә генә бер илтифатсызлыкны үзенең сөйгән, шанган кешесеннән күргән нәни генә бер җиңелчә карауны бөтен дөнья җыелып мыскыл итүдән зурга саный. Ичендәге бөтен көче, куәте берлә шуңарга хурлана, бар күз яшын җыеп егылый, белгән дугаларын укып, тылсымнарны кылып, ләгънәт яудыра. Ердәге үләннәрне кидерерлек иттереп, күктәге йолдызларны сүндерерлек итеп, нәләтләр яудыра. Тавышына Исрафил сурының көчен кушып, ул шул нәләтне бөтен дөньяга кычкыра. Йөрәкләрдә шу иттереп куркыта торган әче тавышы берлә кычкыра, егылый, ачы күз яшенә батып, манчып, ул ләгънәт дугасын безгә туттыра. Ләгънәт шигырен мәйданга ата. Шагыйрь ул һичбер вакыт бер нәрсәне, һичбер хәлне, һичбер бизәкне, һичбер төсне гади кеше күрә торган төстә, хәлдә күрми. Һәр нәрсәнең буявын арттырып, куелатып, төсен көчлеләндереп, без һич күрми торган йирләрен күтәртеп, кабартып күрә. Шагыйрь кичкенә генә тормыш ваклыкларыннан зур бер манзара китереп чыгара. Шагыйрь ул бәләкәй генә вакыйгалардан, фактлардан киң зур бер хаятның нурлануын, биекләнүен, үсүен күз алдына китереп куя. Шагыйрь алдында байлык, ярлылык, дәрәҗәлек, түбәнлек, матурлык, ямсызлык, яхшылык, начарлык, назиклек, дөрфалыкларның мәгънәсе ички каты бөтенләй башка. Ул нәрсәләрнең кыйммәте, базары, хәссияте бөтенләй башка. Гакыллы халык алдында иң шәп хисап ителгән акча шагыйрьнең җирәнүен уята. Гакыллы халыкның идеалы булган тук тормыш шагыйрьнең саруларын кайната. Гакыллы кешенең күз нурын ала торган дәрәҗәле булырга кызыгу шагыйрьне шаркылдатып, рәхәтләндереп көлдерә. Шагыйрь ул гакыллы кеше күзе берлә караганда, гакылсыз ул, ахмак ул. Гакыллы кеше күзе берлә караганда, практически тормышның теге ягына чыгып утырган чудак ул. Менә шундый кимчелекләре, шундый артыклыклары берлә табигать безгә дә, татар дөньясына да, татарның Идел буена да бер шагыйрьне тудырып җибәрде. Аңа Габдулла Тукай исеме кушып, йөрәгенә шагыйрьлек куәсе тутырып, аны табигатьтә булган көенчә тормышымызга атты. Бөтен татар дөньясына мәгез, сезгә дә чын бер алмаз бирәм. Ләкин кырлавы, сырлавы сезнең эш дип яратылган көенчә бүләк итте.
Татар тормышы Габдулла малайны кулдан кулга йөртеп, пишән базарына чыгарып саттырып, сасы бер мәдрәсәдә тончыгып беткән гыйлемнәр укытып, Казанның былчырагыннан туйганчы кыендырып, шумдырып, татарның матбугат галәмендә үстерәттереп, сөйрәтеп, яңадан табигатькә кайтарып бирде. Ләкин шул үстерәлүләр, сөйрәлүләрдә Габдулла үзенең мыскыллап караган төсенә буяп, әллә никадәр шигырьләр калдырды. Бер шумып, бер батып үткәргән кыска гомеренең матур чакларында матурлыгы берлә дөньяның беренче дәрәҗә шагыйрьләреннән ким булмаган кыйммәтле шигъриятле шигырьләр бүләк итте. Бер шытырдауны ишетсәм, аузыма җаным килә, шикләнәм, шелтә кылырга әллә вөҗданым килә. Аптырыйм, юк изге эш ятканда да, торганда да, эш кушарга каршыма һәрдамда шайтаным килә. Нәрсә күрдем бу җиһанда, ни битердем? Уйласам, алдыма чын из вә юлдан читкә тайганым килә. Җырлыймын, ләкин җырымнан файда бармы халкыма? Бер мәләктән яки шайтаннанмы илһамым килә? Рас, бу шагыйрьлек белән мин чынлап ук аурыйм бугай. Бер артлы рәтләнеп, мәйданга диваным килә. Мин сизәм, дөнья йөзе дүзәх җәһәннәмдер миңа. Бер шигырь язсам гына, җәннәт вә ризваным килә. Һәр каралткан кәгаземдә санки бах бустан була, һәр хәрефтән каршыма вилдан вә гыйлманым килә. Шигыреме яздым, басылды, мин тагын зур кайгыда, фикремә юк бар белән исмемне игъланым килә. Һич риза булмыйм үземнән, язганымнан соңра мин, һәр заман күз алдыма кимлек вә нуксаным килә. Кай вакытлар һәр сәгадәттән өметемне үзәм, әллә кайдан шунда Иқбал атлы чулпаным килә. Ялтыры юл күкләремдә күп өметләр арттыра, күз яшым сөртергә гүя назлы җананым килә. Бүген Габдулла юк. Ул үлде. Аның үлгәненә 1 елда тулды. Аның иткән хезмәтләрен санарлык вакыт, аның шагыйрьчә тормышына карар вакыт җитте. Тукайны табигать безгә эшләнмәгән халис көенчә бирде. Татар тормышы шул чын алмазны үзендә бар бүтән куәте берлә ялтыратырлык иттереп кырлый, сырлый белдеме? Татарның аңлык исме шул алмазның урыны милләтнең йөрәге тибә торган кадерле йирдә икәнен аңлап, аны урынына куя белдеме? Татар милләте табигатьнең шул зур куәтеннән кирәк кадәре файдалана алдымы? Татарның алдынгы кисме аның зур көчен әрәм итмәдеме? Исраф, сарыф итмәдеме?
Шагыйрьнең шигырь куәте үсү өчен бала чагында ук аны йомшак, татлы ана сөю белән чолгап алырга кирәк. Шагыйрьдән ачык күзле, өмитле шагыйрь чыксын өчен аңа ата шафкаты кирәк. Аның бала чагындагы бүтән җәрәхәтләрен сөю берлә юарга кирәк. Мискин Габдулламыз нә ата шафкатын күрә алды, нә анасының кочагында ауный-ауный үсә алды. Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып, көмешләнгән бүтән иләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын, иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган, халык йоклый, каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда өрми итләр дә, авыл үлгән, тавыш-тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фақат сүнми тора бер ут. Әнә шул өйнең ичендә ястүеннән соңра бер карчык намазлыкка утырган, бар җиһаннан күңлене арчып. Күтәргән кул дугага ят итә ул шунда үз углын. Ходаем ди, бәхетле булсыйды сөйгән газиз углым. Тамадыр мискинемнең тамчы-тамчы күзләреннән яш. Карагыз, шул дугамы инде Тәңре каршына бармас. Шигърият куәсенең үткерләнүе, чарлануы өчен шагыйрьнең егетлек һәм үсмер чагы мәхәббәт, гыйшык ичендә үтәргә тиеш. Шагыйрьнең шигыре кылдан нечкә, кылычтан үткен булсын өчен, аның күңле Мәҗнүндәге мәхәббәт куәсеннән артык көч берлә гыйшык утында янарга кирәк. Шагыйрьнең шигыре матур, татлы, ямьле булсын өчен, аның яңаклары, күзләре, иреннәре, сөйгәненең үбүләре, кычулары берлә бизәкләнергә кирәк. Бала чагында шафкать күрсәтмәгән татар тормышы Габдулланың егетлегендә дә аңгар, мәрхәмәт кочагын ачмады. Бу көндә шигырьләрен укый-укый егылаучы татар кызларының пак мәхәббәтен татырга Габдуллага насыйп булмады. Тәкъдир аның нечкә шагыйрь күңленең яшерен почмакларын ачарлык, аның бүтән күңленә киреп утырырлык, аның бала вакыттагы ишеп туңган йөрәген йылытырлык бер пак күңелле хатын-кыз очратмады. И матур,
Мин янмас идем, яндыручы булмасаң. Таммас иде җиргә яшьләр, тамдыручы булмасаң. Бер минутта ташлар идем бу томанлы моңлары. Син мине мискин кылып моңландыручы булмасаң. Кайвакыт мәҗнүн кеби көлмәс вә шатланмас идем. Син агач ат өстенә атландыручы булмасаң. Шигырә бинзәрди браз бихудә ашгарым бәнем. Һәр каләм тотканда истән тайдыручы булмасаң. Ул ятим үсте, ятим яшады, ятим үлде. Ул ялгыз яшады, ялгыз үлде. Менә бу кичкенә генә кебек күренгән вакыйга Габдулланың бүтән тормышына тәэсир итте. Аның бүтән шигырен үзенең буявына буяды. Иң зурысы аның куәи шигыриясе ачылып биткән чагында гына үлеп китүенә сәбәп булды. Габдулланы чехотка үтермәде. Күңел йылысы юклыгы, бер татар кызының аны сөймәве, бер татар кызының аны шагыйр Габдулла әфәнде Тукаев җәнапләре димәенчә, Габдулла гына дип каравы үтерде. Габдулланың шәхси хаятының гына түгел, әдәби тормышының да фаҗигасы менә шунда. Кадерле гомерен былчырак урыннарда үткәрүенең сәбәбе дә үзе һич кыйммәт бирмәгән кешеләр берлә чылганып, әвәрә булып йөрүенең башчысы да менә шунда. Суык йөрәкне йылытырлык йылы булмавында. Шул туңган бәгырне эретерлек сөйгән юклыгында. Габдулла, шагыйр Габдулла моны сизә иде. Сизә генә түгел, шул авыр хиснең астында изелә иде. Беттем мин, яшь малай, беттем гомергә дә. Эссе кан, көчле җан кайтмас гомердә. Бар микән дөньяда миннән бәхетсезләр? Хатыным, йортым юк, ятам номерда. Саргайдым зәгъфраннан сары мин. Бу чыкырлы йөзләр тулмас гомергә. Шул сизү үзенең йөрәген ашаганны туймас өчен, ул үзен үзе онытырга, соңгы иттереп онытырга мәҗбүрият хис итә иде. Оныта иде. Мәгәл тәэссиф, күп вакытта үзенең бөек шагыйр Габдулла икәнен дә онытып җибәреп, тузсыз, татсыз шигырьләрдә язып ташлый иде. Мәшһүр мөхәррир Ибсен үз-үзенә «Лух кеше кем?» дип сөаль бирә дә, үзе шуңарга «Лух кеше
бәхетле кеше, олуг кеше язмыш аңарга ярдәм иткән кеше дип җавап бирә. Безнең Габдулламызга да язмыш ярдәм иткән булса иде. Язмыш аны Казанның сасы номеры урынына пөхтә генә, ару гына, җанлы гына уяга утырткан булса иде. Аның тирә-юнен йомшак табигатьле хатыннар берлә чолгап алып, үзе сөйгән кара күзле, кара кашлы бер кызны аңар йөрәк иптәш иткән булса иде. Габдулла ниләр эшләмәгән булыр иде. Габдулла татар шигырен нинди кыйммәтле әсәрләр берлә бизәкләмәгән булыр иде. Ләкин бу булмады. Габдулланың бу яктан бәхте булмады. Без аның тудырганнан әллә ничәлеш кыйммәтрәк әсәрләрен күрә алмадык. Табигатьнең биргән алмазыны сырлый алмадык. Аның төрле төстә уйный торган нурын ялтыратырлык вазгыять бирә алмадык. Аны эшләнмәгән алмаз көенчә ергә күмдек. Габдулланың йөрәк йылысына туймауда, куәи хусусиясенә йомшаклык, нечкәлек бирмәүдә мин хусуси бер хатынны, бер кызны, яисә бөтен татар дөньясының хатын-кызын гаепли дип уйланылмасын. Бу фаҗигадә гаеп кенә бар, гаепле юк. Гаепле булса, татарның бөтен тормышының агышы. Бу безгә каршы язмышның рҗаеп көлүе, безне мыскыл итүе, татарның әдәбиятын ясаучы, аның нигезен салучы Габдулланың хатын-кыз мәхәббәте дигән 70 төрле авырудан дәва булган дарудан мәхрүм булуы, ул безнең хатын-кызга булган карашыбызның, зулымыбызның җәзасыдыр. Иске гаепләребез өчен тарихның безнең яңакка ялтыратуыдыр. Татарның тупас, дорфа тормышына матурлык, ямлелек, күркәмлек тудырыр өчен яратылган Тукай, ямны, тәмне күрмәенчә, аш, мөхтаҗ, ялангаш, ялгыз көенчә үлде. Татар тормышындагы суыктан, зәмһәрир суыгыннан туңып, катып үлде. Көн туа, һәр көнне хикмәт, мәгънәдән буш эш күрәм, күз йомалмыйм төн буе, йомсам коточкыч төш күрәм. Юк янымда чын кеше, булганда да мин чит күрәм. Белмәдем капшап, фақат һәр йөздә кәгазь бит күрәм. Бетте иман, мәрхәмәт, шәфкать, мәхәббәткә тәмам. Бәйле корбанлык кеби, алда кызыл кан ит күрәм. Бар хаятым салкыныннан туңды жан, катты күңел. Һәр ягында бар җиһанның зәмһәрирдән чик күрәм. Кышта очкан күбәләк төсле гүзәл кызлар миңа. Ник йөриләр дим, кирәксез бер чуарлык дип күрәм.
Жерге нык басмыйм, аяк астымда йомшаклык күрәм. И үлем, мин синдә бер хәсрәт вә бер шатлык күрәм. Акмый тышка мәгънәләр, кипкән күңелнең шишмәсе, калган урынында һәлакәт чокыры, баткаклык күрәм. Юк нәҗат, фикрем йөрсәм дә үземнән үзгәгә, козгын ислам гәүдәсендә, кәгъбәсендә пут күрәм. Тик булай бер аурумынмы, әллә Обломовтамы, көн сайын йөз сулса сулсын, жанда ник кытлык күрәм. Ауру жанның бишмәте, тәнне дәваның төрлесе берлә һәр көнне ямыйм, иртән тагын йыртык күрәм. Бар иде ялгыз калып, җырлап юанган чакларым, ярты җырда инде күкрәкне тотам да йөткерәм. Суык калепне йылытырлык, туңган күңелне ретерлек, каткан күзләрне яшьләндерерлек, үлгән өмитне тудырырлык, үстерерлек, матур ямле шигырьләр бүләк итеп үлде. Күз карашымда хәзер үзгәрде әшьялар төсе. Сизелә, үтте яшь вакытлар, җитте гомрем яртысы. Күз тегеп баксам әгәр дә тормышымның күгенә, яшь хилал урынында, анда тулган айның яктысы. Нинди дәрт берлән каләм сызсам да кәгазь өстенә, Ушмый әвәлге юләр саф, яшь мөхәббәт чаткысы. И мөхәддәс, моңлы сазым, уйнадың син ник бигаз. Син сынасың, мин сүнәмен, айрылабыз ахрысы. Очты дөнья читлегеннән, тарсынып күңлем кушы. Шат яратса да, җиһанга ят яраткан Раббысы. Күп моңлансам, кунып милли агачлар өстенә, барсы корган, бер генә юк җанлысы, яфраклысы. Булмадың алтын ярым, салкын ярым синдә минем, бер тәбәссем берлә дә тормыш юлым яктырткычы. Күз яшыңда китмиче, йыглап вафат булган әни. Гаиләсенә җиһанның ник китердең ят кеше? Үпкәнеңнән бирле әнкәй, иң ахыргы кәррә син. Һәр ишектән сүрде угылыңны мөхәббәт сакчысы. Бар күңелләрдән җылы, йомшак синең кабрең ташы. Шунда тамсын күз яшымның иң ачы һәм татлысы.
Киләчәк буынның шагыйрьләре туңмасын, üşümәсен өчен йылы тудырып, кояш чыгарып үлде. Якты көндә, агачлар яфрак ярганда, гөлләр чәчәк чыгарганда, кояшның нуры көлә-көлә бөтен дөньяны үпкәндә, аның йылысы сөя-сөя Татарстанның болыннарын, яланнарын, урманнарын кышканда, суыктан, ичке суыктан туңып үлде. Тукайның фаҗигасын без һичбер вакыт хәтердән чыгармаячакбыз. Һичбер вакыт шул фаҗига өчен йыгылаудан күзебезне аямаячакбыз. Чөнки Тукай фаҗигасы безнең фаҗигамыз. Чөнки Тукай фаҗигасы милли фаҗигамыз. Мин язам, шунда күрәм, лампым эчендә май кими. Алда кәгазьгә ташыйлар күңлемә уйлар сыймый. Якты беткәнче языйм дип сызгалыйм тиз-тиз генә, кәгазь өстендә кала тик кәкре-бөкре эз генә. Нокталар да төртмимен, кирсә ярар дип киртәгә, мин үзем сызганны бик яхшы таныйм дип иртәгә. Күп тә үтмәстән утым ялт-йолт итә һәм селкенә, гөлт итеп актык нурын бер күрсәтә, аннан сүнә. Нишлисең, һәр якта зөлмәт, ихтыярсыздан ятам, мин ятып яткан җиремдә төрле уйларга батам. Мин караңгылык эчендә уйланып яткан көйгә, нечкәреп күңлем йылыйм да, бер сүз әйтәм лампага. Ни бәхет тим, иртәгә кич син тагында янмасаң, бу ятыштан мин дә мәхшәр җитмичә кузгалмасам. Җырлап торам, торган җирем тар булса да, курыкмыйм, сөйгән халкым бу татар булса да. Күкрәк биреп каршы торам, миңа милләт, хәзерге көн мылтык ук атар булса да. Уңга, сулга аумыйм, һәнүз алга барам, юлда маних күрсәм, тибәм даударам, каләм кулда була торып, яшь шагыйрьгә мәгълүмдер ки курку берлән ирку харам. Шикләнмибез дошманнарның көченнән без, бу көнге көн Гали Рөстәмнәргә тиң без. Шагыйрь гомре хәсрәт, кайгы күрсә күрер, дулкынланмый тормыйчсың өлкән диңгез. Яхшылыкка реп китәм, балавыз мин. Мактап сөйлим изге эшне, бал авыз мин. Бер яманлык күрсәм, сүгәм, мактый алмыйм, ул тугрыда бик явыз, ай-һай явыз мин. Яманлыклар тәмам мине кутырталар, таяк берлә гүя корсакка төртәләр. Нигә булай, ярамый дип сөйләндереп, тфу чортлар, ахмаклар дип төкертәләр.
Әгәр атса, нахак җиргә бер-бер рами, мине димим, дус бу рамың һич ярамый. Ялгыш аттың иптәш, кире ал дип угың, дуслык итәм кадалганына карамый. Ачы булгач күңлем, шигырем ачы чыга. Бәгъзән пешкән дип уйласам да, чи чыга. Очырмакчы булсам, былбыл күкрәгемнән, әллә ничек мыр-мыр итеп мәче чыга. Мактаулыдыр аллы-гөлле нәрсә төсе, тәмле нәрсә була күбрәк ачы төше. Шулай итеп, ачы төше язсам да мин, чыкса кирәк яхшы ниятемнең очы. Пушкин илә Лермонтовтан үрнәк алам. Әкрен-әкрен югарыга үрләп барам. Тау башына менеп кычкырмакчы булсам, биек җир бит, егылырмын дип шүрләп калам. Максуд җитәр, бара торгач юл кыскарыр, әллә кайда яткан хиссият кузгалыр. Бөкре түгел, төзәлергә кабер көтмим. Тәңрем файзы минем күңлемгә эс салыр. Сез бөек язучыбыз Гаяз Исхакыйның Габдулла Тукайга багышланган Милли фаҗига әсәре нигезендә эшләнгән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәрне һәм Габдулла Тукай шигырьләрен Айрат Арслан укыды. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.